Армияда хәрбиләргә кирәкле әйберләрнең күбесе безнең республикада җитештерелә. Предприятиенең үзенә дә ярдәм кирәк. Беренче чиратта кадрлар кытлыгы. Җитештерү даими рәвештә заманча технологияләргә күчә. Шуның белән бергә яңа кадрларга да ихтыяҗ арта. Завод хәзер дә яшь югары квалификацияле хезмәткәрләрне эзли. Здесь она не проходит, а вот здесь она должна проходить. Деталь алмаз зигертелгән сыман шома һәм миллиметрына кадәр төгәл, тигез итеп ясалган. Йөзләгән шундый элементларны берничә станокта бер үк вакытта чыгаралар. Из одного прутка получается 115 вот таких вот деталей. Времени обработки одной детали около 2 минут. Станок алдан бирелгән программа буенча эшли. Һәр элементның үз программасы бар. Аны киләүче билгели. Мәгълүматларны элеккечә кәгазь схемада яза. 13 елда шуңа күнеккән. Кыйммәтле детальләрне куючы белгечләр хәзер үзләре алтын бәясенә тиң. 90-нчы елларда заводлар үз хезмәткәрләренең күбесен югалтты. Аз хезмәт хакы түләнде, абруйсыз һөнәргә әйләнде. Хәзер белгечләр җитешми. Киләүчеләр, станокта эшләүчеләр, җыючылар, контролерлар кирәк. Эш тәҗрибәсе дә мөһим түгел. Үзләре эшкә өйрәтергә әзер. Яңа эшкә алынган һәр хезмәткәргә тәҗрибәле остаз бер көтелә. Эш 6 ай дәвамында хезмәткәр үз квалификациясен күтәрә ала. Курсларда стажерларга түләнә, аннан соң гарантияле эшкә урнашу мөмкинлеге бирелә. Кадрларны дары һәм вертолет заводларында да эзлиләр. Элек хезмәт династияләре белән бай булган заводларда хәзер һөнәр осталыкларының кабат тулылануын көтәләр. Фәннур Хәсәнов, Регина Сафиуллина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.